Гулиеван Казан шәһәрендә туган, бүгенге көндә Санкт-Петербургта яши. Ленинградның Илья Репин исемендәге рәсем, скульптура һәм архитектура институтын тәмамлаган. Балачагында каникулларын әтисе туган төбәктә, Мөслимдә үткәрергә яраткан. 30-40 елларда җитештерелгән уенчыклар коллекциясен Мөслим туган якны өйрәнү музеена тапшырган. Бу коллекцияга кергән уенчыклар, битлекләр, открыткалар Гүли ханымның күңел байлыгы, аның күңеленең бер өлеше. Күп еллар элек эшләнгән уенчыклар халык хәтере белән бергә тарихның үзендә саклый кебек. Узган гасыр уртасында чыршы уенчыгын мамыктан да ясаганнар. Бу ысулны музей хезмәткәрләре дә өйрәнгән. Шушы техникага өйрәнергә булдык. Үзебездә менә шушындый ябалак сүрәтен ясап, гимназиядә мастер-класс үткәреп кайттык. Хәзер инде чыршы уенчыкларын нәрсәдән генә эшләмиләр. Һәркемнең үз фантазиясе. Зифа Басирова исемендәге район мәдәният йорты быел беренче тапкыр иң матур чыршы уенчыгы бәйгесен үткәрә. Иренмичә хыялларны эшкә җигеп, матур теләкләр белән ясаган чыршы уенчыгы тылсымлы була диләр. Тарих шаһиты булган уенчыклар янәшәсендә торсалар, бигрәк тә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.